Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 18 апрель душанбе. Менеза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга матур атнан башы күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген халыкара һәйкәлләр һәм тарихи урыннар көне. Көн тарихи ватанны саклап калыйк шигары астында уза. Максаты халыкны мирасларыбызга карата игътибарлырак булуларына юнәлтелгән. Бүген халыкара пицца көне. Бу тәмле ризык турында беренче мәгълүмат 997 елда билгеләнгән. Димәк, аңа 1000 елдан артык дигән сүз. Пицца бүгенге көндә дөнья буйлап иң таралган камыр ашларыннан санала. Бүген хайваннар рәвешендә пешерелгән печенье крекер көне. Крекерларны Англиядә 1800 елда ук пешерә башлыйлар. Татлы һәм тоз сибеп пешерелгән печенье балалар һәм өлкәннәрнең яратып ашый торган ризыгы. Тапшырубызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Анемия, тимер җитмәү дөньяда иң таралган хроник авыруларның берсе. Аны әлбәттә каты авыру дип әйтеп булмый, ләкин тимер җитмәү канга гына түгел, бөтен организмга тәэсир итә. Нинди симптомнар тимер җитмәү турында сөйли? Сүз медицина фәннәре кандидаты, тапшырубызның даими эксперты Илдус Латфуллинга. Тимер җитмәү ул гемоглобин түбән дигән сүз генә түгел. Ул баш миенең эшләренә, бавырның бирнең эшенә тәэсир итә. Шуның өчен тимер җитмәүне анда дәваларга кирәк. Беренчедән тимер җитмәү анемиясе дигән авыру бар, ләкин аңардан башка яшерен тимер җитмәү дигән диагноз бар. Латентный дефицит железа. Яшерен рәвештә кешегә тимер җитми. Аның гемоглобины түбән түгел. Мәсәлән, гемоглобин 120 грамм литрга булырга мөмкин, 130 грамм литрга булырга мөмкин. Ул норма дип санала. Ләкин барыбер эчке органнарга тимер җитеп бетми. Моның ничек айрылганын табиб әйтә ала. Ул гадәти менә теге кан анализыннан да күренә ала, биохимик анализдан да күренә. Ләкин менә ике ситуация бар. Гемоглобин нормаль булды да миңа тимер җитте дигән сүз түгел. Күп кенә кешенең тимерләре җитми, ләкин тимер җитмәсә дә гемоглобин нормаль дәрәҗәдә тора. Ферритинның дәрәҗәсе ул менә синдә яшерен рәвештә тимер җитмәү бармы юкмы дип күрсәтә. Соңгы вакытта бу анализ бик каты модага кирде, нишләп шулай булды микән мин әйтә алмыйм. Ферритин ул бик борынгы анализ. Ул менә берничә 100 ел безгә билгеле анализ. Ничектер ул соңгы елларда гына бик каты модага кирип китте, без аны һәрвакыт белә идек. Ферритинда менә гемоглобин түбән була икән, иң беренче ферритинны карыйбыз. Әгәр дә ул түбән булса, димәк бу анемия тимер җитмәү белән бәйле. Әгәр дә ул нормада булса, димәк анемияның сәбәбе башка. Шуны белеп торырга кирәк. Әгәр дә сиңа тимер җитми икән, бу бик күп еллар элек исбатланган нәрсә, аны диета белән генә күтәреп булмый. Мәсәлән, теге санап чыгарып була, әгәр дә кешенең гемоглобины әзенә түбәнәйгән булса да, аны күтәрү өчен ул көнгә берничә килограмм ит ашарга тиеш. Кеше әлбәттә ул кадәр итне ашый алмый. Шуның өчен тимер җитешсезлеге бик бәләкәй дәрәҗәдә булса да, менә башлангыч формада булса да, бу кешегә барыбер тимер препаратлары кирәк. Аны диета белән генә күтәреп булмый. Шулай ук тимер җитмәгәндә без беренчедән аның сәбәбен эзләргә тиеш. Аның сәбәпләре бик төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, кеше әйбәт итеп ит ашый, башка тимер чыганаклары аның диетасында бар. Ләкин тимер барбы җитмәскә мөмкин. Нәрсә белән бәйле булырга мөмкин бу? Мәсәлән, ашказанның авырулары белән бәйле булырга мөмкин. Паразитлар белән бәйле булырга мөмкин. Башка сәбәпләр дә бар. Шуның өчен әгәр дә без тимер җитешсезлеге булган кешене күрәбез икән, без иң баштан тимер дарулары түгел, ә баштан диагностиканы үткәргә тиеш. Бу тимер җитешсезлеге нәрсә белән бәйле? Нинди сәбәп белән бу кешенең тимере төшеп киткән дип аңларга тиешбез без. Тимернең дәрәҗәсен карап тору, ул менә бу без үтеп тора торган диспансеризация бар ичендә. Аны һәр заманча чекап дип әйтәләр. Ул менә шул чекапка керә дә инде. Чөнки 30% чаклы кеше тимер җитешсезлеге белән җәфалана. Ләкин әгәр дә кешенең хәле җитми икән, моны тимер белән генә аңлатып булмый кайчакта. Башка сәбәпләр дә булырга тиеш, башка сәбәпләр дә эзләргә кирәк. Тимергә аеруча мохтаҗ булган берничә группа кешеләр бар. Ул яшүсмерләр, менә тиз үсеп бара торган яшүсмерләр, беренчедән,
Икенчедән, ул вакытыннан алдан туган балалар, недоношенный дип әйтәбез, менә алар һәрвакыт тимер җитеп бетми аларга. Вакытыннан алдан туган балалар, менә Америка педиатрия академиясе дигән оешма бар, бик авырлы безнең арада. Ул булай дип әйтә, вакытыннан алдан туган балалар 1-нче айдан башлап 12-нче айга чаклы, менә 1 ел дип әйтергә була. Тимер препаратлары эчеп торырга тиеш. Чөнки эчмәсә, аларның тимерләре, гемоглобиннары бик каты төшә башлый. Тагын менә шул тимер җитмәү группасына вегетарианецлар керә, ит ашамый торган кешеләр. Вегетарианство ул бөтенләй менә ит ашамау, ул зыянлы әйбер түгел. Аны бәлки файдалы әйбер дип әйтергә була. Бу минем фикер түгел, бу халыкара теге фәнни оешмалар вегетарианствога каршы булмагыз дип әйтә безгә врачларга. Әгәр дә син янга вегетарианство белән мавыккан бер кеше килә икән, аны ыршырга, ит аша башла, син нәрсә кылдан яздыңмы дип әйтергә ярамый. Вегетарианство аның бик күп файдалылыклары бар. Ләкин бу кешеләргә еш кына тимер җитеп бетми, шуның өчен аларга тимер эчәргә кушарга кирәк. Менә бу анемияны дәвалауга килгәндә тимер препаратлары, менә даруханәгә керсәң, алар бер рәт булып тора. Моның сәбәбе нәрсәдә беләсезме? Тимер дарулары, алар индивидуаль әйбер. Кайбер кеше бик әйбәт бер даруны эчә, кайбер кеше икенче даруны эчә. Кайбер кеше ниндидер бик иске 80-нчеләрдән килә торган дару эчә дә, ул аңа бик каты булша. Менә заманча даруларын киресенчә эчә алмый. Шуның өчен тимер дарулары, тимер препаратлары алар индивидуаль дип әйтергә була. Тимер даруларын авыз аша алганда берничә проблема билгеле. Аның беренчесе күзгә иң күренә торган ул тешләрнең каралуы. Шуның өчен әгәр тимер дарулары эчәсең икән, тешләрне карарга кирәк. Әгәр дә сиңа моңа кадәр табиб нидер сиңа яраклы, сиңа туры килә торган дару табып биргән икән, ул даруны кабаттан күпендер берничә вакыттан соң барып эчсәң, минемчә зыяны юк. Әгәр дә ул дару сиңа туры килә икән, чынлап та тимер җитми икән, аны барып эчә аласың. Ләкин беренче тапкыр менә бу препаратны тапканда, анда сиңа әлбәттә табып кирәгәчәк. Без туры эфирда эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Казан мэриясе һәм Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсе мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында татар телен өйрәтүдә заманча алымнар дип исемләнгән татар теле тәрбиячеләре өчен шәһәр күләм семинарлар циклының икенчесен уздырды. 500-гә якын мөгаллим татар телен өйрәтүнең заманча, нәтиҗәле алымнары белән танышты. Алар арасында Казан шәһәре Алтын хыял балалар бакчасы мөдире Алсу Биктова да бар иде. Биредә алынган иң файдалы алымнар турында Алсу ханым үзе сөйләп китер. Бүген ул студиябызның кунагы. Алсу ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Менә әлеге семинарның иң мөһимлеген нәрсәләрдән күрдегез? Бу семинарлар әлбәттә бик мөһим. Чөнки һәр педагог, һәр тәрбияче үз өстендә һәр даим эшләргә тиеш. Яңа буын, яңа заман балаларына кызык булу өчен, аларны кызыксындыру өчен әлбәттә педагог яңа алымнарны өйрәнеп, аларны кулланырга тиеш. Һәм инде менә бу семинарларда әлбәттә тәрбиячеләр, педагоглар яңа инновацион алым, методика, технологияләр белән танышып, үз эшләрендә куллана алалар. Бик файдалы әлбәттә. Менә төгәлрәк әйткәндә, яңа алымнар нәрсәләр, алар нәрсәләр керә? Әлбәттә, яңа буын балаларын кызыксындыру өчен IT технологияләрне кулланырга кирәк. Ансыз инде хәзер мөмкин түгел. Әлбәттә, ул кызыксындыру өчен генә шөгыльнең бер өлешендә генә куллансаң, һәм инде бәлки дә чит телләрне укыту методикаларына да күз салырга кирәк. Аның кызыклы технологияләрне, алымнарны кулланып, татар телен укытуда, өйрәтүдә кулланырга минемчә хәзерге заманда файдалы. Ул инде алга китеш өчен бик әйбәт минемчә. Ярый, әйтегез. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларны кызыксындыру өчен һәм алар белән эшләү өчен аерым алымнар, методикалар бар. Аларны инде һәр тәрбияче белә, әлбәттә яңаларны өйрәнсәң, яңаларны куллансаң, балаларга да бик кызыклы була. Менә бу әле узган семинарда гел яңа методика турында гына сүз барды. Төрле методикалар, чөнки мәсәлән, бер тәрбияче кулланган методика башкасы өчен бәлки дә яңа түгелдер. Бәлки ул аны кулланып та караган. Янда бит инде 500 мөгаллим, 500 татар тел тәрбиячесе булды. Кайсылары өчен инновацион, кайсылары өчен инде кулланып караган методика. Менә үзенчәлек шунда, менә бу сәхнәдә һәр семинар саен 5 спикер, 5 яңалык бирә, 5 кызыклы инновацион алым турында сөйли, һәм инде шуның берсе генә булса да, синең өчен яңа булса, син аны балалар бакчасында кулланып карасаң, балалар бакчасындагы татар теле өйрәтү бер адымга үсәчәк минемчә.
Сезнең өчен әлеге семинар икеләтә истәлекле булган, чөнки сез катнашучы гына түгел, сез модератор булып та үзегезне күрсәтә алгансыз. Алып баручы дип әйтик инде, гади тел белән генә әйткәндә. Монда нинди яңалыклар булды? Менә тамашачылар белән, сезнең коллегалар белән идарә әйткәндә дип әйтик инде, нинди алымнар кулландыгыз? Әйе, бу минем өчен бик җаваплы һәм бик үзенчәлекле бер тәҗрибә булды. Бик зур рәхмәт миңа шундый тәҗрибә оештыручылар миңа шулай тәкъдим итүләре өчен. Инде бу семинарларның ничек әзерлеген, ничек әзерләнгәнен мин күрдем. Чөнки бу семинарлар әзерлексез булмады. Бу семинарларның бер үзенчәлеге бар. Алар TED форматында үткәрелә. Бәлки дә бөтен тамашачылар бу TED форматының нәрсә икәнен белмиләрдер. Кыскача гына аңлатып китим. TED ул Америкадагы шәхси, коммерцияле булмаган фонд. Алар инде күптәннән 1984 елдан бирле төрле конференциялар үткәрәләр һәм спикерлары өчен, чыгышлары өчен аларның бер аерым принциплары бар. Менә шушы принципларга татар тел тәрбиячеләрен өйрәттеләр. Ул инде чыгыш 18 минуттан да артмаска тиеш. Һәм шулай кәгазьдән доклад кебек укылырга тиеш түгел. Тамашачылар белән, ягъни коллегалар белән җанлы, эмоциональ рәвештә аралашып, үзеңнең идеяңны тапшырырга тиешсең. Бәлки дә тормыштан алынган вакыйгаларны кулланып, юмор кулланып, менә инде ул бу бөтен принциплар профессиональ алып баручылар өчен якын. Инде менә бу гади татар тел тәрбиячеләре өчен бик яңалык иде һәм чыгыш ясаган спикерлар алар инде чынлап та үсеш булды алар өчен. Менә миңа да модератор булып аларны сәхнә артыннан карау, аларның ничек итеп үсүләрен карап, мин мөдир буларак шул татар тел тәрбиячеләре өчен бик шатландым. Сез җитәкчелек иткән Алтын хыял бакчасы тәрбиячеләрдә катнашкан, чыгыш ясаганнар һәм үзләренең алдынгы методикаларын тәкъдим иткәннәр. Сезнең методикалар нидән гыйбарәт? Безнең балалар бакчасы әле декабрь аеның 20 елның декабрь аенда гына ачылды. Әле 1 елдан артык кына эшлибез. Әмма шуңа да карамастан безнең командабызда инде мәктәпкәчә белем бирү тәҗрибәсе зур булган тәрбиячеләр бар. Татар тел тәрбиячесе дә шулай ук һәм икенче семинарда татар тел тәрбиячесе Гатауллина Гөлнара Рауил кызы безнең командабыз белән әзерләнгән тылсымлы кулчатырлар исемле методик әсбапны тәкъдим итте. Бу инде чынлап та уникаль шундый автор методик әсбап. Ул инде күп балалар бакчасында балаларны кызыктыру өчен шундый әсбаплар әзерлиләр. Гади генә кулчатырны без тылсымлыга әйләндердек. Ул кулчатырны балалар, тәрбиячеләр, әти-әниләр белән бергә әзерләдек. Ягъни һәр кулчатырда баланың кул җылысы да тигән. Әлбәттә шундый кулчатыр белән алар кызыксынып уйнаячак. Төрле лексик темаларга фигуралар беркетелгән. Балалар белән алдан нинди төсле икәнен, нинди фигуралар беркетәсе икәнен тәрбиячеләр сөйләштеләр. Һәм инде менә шушындый кулчатырны шөгыльләрдә дә, темаларны кабатлаганда да, яңа темаларны үткәндә дә, әкият сәхнәләштергәндә дә кулланырга мөмкин. Коллегалар бик әйбәт кабул иттеләр бу методик әсбапны, бик ошады дип әйтәсе килә. Сезнең балалар бакчасы билингваль, димәк, ике телдә сез алып барасыз, ике төркем, рус балалары, татар балалары, һәм дә менә татар телен рус балалары теләп өйрәнәләрме? Әти-әниләре теләп бирәләрме менә бу татар тел дәресләренә? Төрле әти-әниләр бар, төрле балалар бар шулай ук. Бик теләп йөрүче балалар да бар. Рус балалар да татар тел тәрбиячесен күргәндә, төркемгә кергәндә исәнмесез дип шатланып каршы алалар һәм бик теләп татар теле кабинетына баралар, татар телен өйрәнәләр. Инде монда 2013 елдан бирле без татарча сөйләшәбез исемле укыту методик комплектының да файдасы бар, чөнки онда анимацион мультфильмнар, җырлар бик күп һәм татар тел тәрбиячесе моның белән балаларны бик кызыксындыра. Һәм татар төркемнәрендә дә рус балалары бар. Әти-әниләрне кабул иткәндә алар миңа менә без татар төркеменә барырга телибез, татар телен өйрәнсен, чөнки ике дәүләт телебез бар дигән әти-әниләр дә бар. Бу инде бик шатландыра. Шундый. Димәк, бөтен әсбаплар да бүгенге көндә татар телен өйрәнер өчен, камилләштерер өчен бар, җитеп бетә. Әйе бар. Хәзер үзләре дә ясаган әсбаплар бик күп, менә без ясаган кебек. Инде 2013 елда бөтен балалар бакчасын да тәкъдим иттеләр. Рәсемнәр дә бар, мультфильмнар да бар татар телендә, бөтен әйбер бар. Теләк кенә булсын, иҗат кына булсын, тәрбиячеләргә эшләргә бик кулай хәзер. Бу семинарлар дәвамлы дип әйтәсе килә, әле менә киләсе шушы апрель-май айларында да тагын була дип көтелә. Әйе, менә хәзер 21 апрельдә 3нче семинар узачак. Темасы һаман да шул. Әйе, семинарлар циклы булганга темасы һаман да шул. Һәр семинар саен яңа алымнар күрсәтәләр. Менә бүгенге көндә балалар бакчаларында татар теле белән шушы әсбаплар белән тәэмин итү, балаларны татар теленә өйрәтү иң зур кыенлык нәрсәдән килеп чыга?
Барысы да җитәрлек дип әйтәсез бит. Әйткәнчә, барысы да җитәрлек. Әйе. Хәзер рәсемнәр дә бирәләр. Анимацион мультфильмда әйткәнчә бар. Бөтен әйбер бар. Менә чынлап әйткәндә бөтен әйбер бар, теләк кенә булсын. Без инде яңа балалар бакчасы булгангадыр, бәлки мин шулай әйтәм. Чөнки инде яңа балалар бакчасын алганда тулайым буларак тәэмин итәләр. Теләк булганда, чынлыкта Татарстан Республикасында күп еллардан бирле инде күп эшләр эшләнә, эшләргә була. Менә бу семинарларда бары тик татар телен укыткан, татар телле тәрбиячеләр катнаша. Рус милләтеннән булган тәрбиячеләрнең дә теләкләрен белмәдегезме? Алар да бәлки алар да ниндидер кызыксыну күрсәткәннәрдер. Шулай ук безнең теге татар телен үзләштереп, өйрәнеп, балаларга бәлки укытырга. Балалар бакчасында рус теле тәрбиячеләрне дә без өйрәтәбез. Үзлегебездән балалар бакчасында өйрәтәбез. Аларда татар теле минимумын, балалар өйрәнә торган минимумны белергә тиешләр һәм беләләр дә, өйрәнәләр. Әйе. Һәм менә инде бу оештыручыларга бер фикер, һәм менә шундый рус телле тәрбиячеләр өчен дә татар теле семинарларын үткәрергә була. Әйе, чакырып калабыз аларны, шулай бит. Бүгенге көнегезне килеп, безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Җаваплы, матур эшегездә бар дип уңышлар гына телибез. Татар телебезне камилләштерегез, өйрәтегез балаларга, безнең мәдәниятебезгә булган ниндидер менә мәхәббәт уятырга, таныштырырга, татар телебезне шулай яратырга өйрәтеп калыгыз алдагы көннәрдә дә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә дә рәхмәт. Тапшыруыбызны без балалар башкаруындагы матур бер җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.